тора, шуның ырыслар да дей торгайны касәйинде. Әйе, мине бүген бик күп эштәр көтә. Тор инде, тор. Уңышлар юлдаш булган балаларым. Бишкә генә укыгыз. Рәхмәт, әсәй. Так, егеде кызлар, кем ушу схемага карата өйләм уйлап чыгара? Селим. Башкорттарым укуу кәрәк, дип әйткән бөек Акмулла. Афарин. Usta qaralım, bu Selim tura түгелме? Ысынлапты, Сәлим. О, Сәлим, келем мында. Әйе, нимә булды? Һине гәзиттә калганнар, беләңме? Әйе шул. Мин Гейле лагерында йөрөгәндә Еншишмә гәзитенең конкурсында катнашкайным бит. Баттырганнар икән. Aferin малай. Әсәй, һин мине югалтма. Мин башкорт теленнән үтәсәк олимпиадага барам. Рәхмәт. Әсәй, кара, мин олимпиададан башкорт теленнән беренче урын алдым. Ай, афарин. Афарин, улым. Башкорт теле безгә ата-бабаларның үлемһез бүләге, иң изге аманаты. Үз туган телебезде яратайык, хөрмәт итәйек, хаклайык, яклайык. Мәңге яшә, әй һөекле башкорт теле, атам теле, әсәм теле, минем телем.